Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Асия Зәбир кызы Биктимировага юллыйбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны сөекле кызлары һәм улы гаиләләре Ахтямовлар, Альбиковлар котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1956 елның салкын ноябрь айының 13 санында якты дөньяга аваз сала. 8 еллык мәктәпне тәмамлап, җиң сызганып, эшкә алына. Авыр булган ындыр табагында хезмәт куя. Озакламый авыл егете Мәксүд Нәүмән улын очратып кияүгә чыга. Бер артлы 3 балаларын үстерәләр. Язмыш җилләре бу гаиләне иске кулаткыга алып килә. Биредә ул Госстрахта агент булып, аннары Сәүдә тармагында эшли. 3 татлы баласы Лилия, Гүзәлия һәм Мансурга лаеклы килеш чын ана була ала. Бүгенге көндә иң олы байлыгы ул 7 оныгы: Ренальд, Милана, Айдан, Радик, Денис, Диана, Карина дип саный. Әни сүзе үз эченә никадәр изгелек, сафлык, нур һәм гомумән галәмнең әйтеп бетергесез яхшы сыйфатларын сыйдырган. Әлеге татлы һәм кыйммәтле сүзне бернигә дә тиңләп, бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Әни һәр баланың күңел түрендә, йөрәк түрендә мәңге яши. Алга барырга, яшәргә көч исти. Әниләр без балалары өчен башка беркемнең дә кулыннан килмәстәй эшләрне башкарып чыгарга әзер. Алар изге, алар бөек, алар безнең иң кадерле кешеләребез. Әнкәй безгә гомер бүләк иткән, үз назында безне үстергән, кулларына алып, кысып үз җылысын безгә сеңдергән. Кичләрендә кочагына алып, әкиятләр сөйләп йоклаткан, елаганда бишекләргә салып, бишек җыры көйләп юаткан. Кояш нуры өйне күмгән чакта, битләремнән сөеп уяткан, авыр чакта киңәшләрен биргән, тәмле ризыкларын ашаткан. Әнкәй безгә гомер бүләк иткән, шиксез рәхмәтле без аларга. Гомеремдә терәк булган өчен баш иям мин газиз анама. Яратканыбыз, сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Үстердең, кеше иттең. Барыбыздан 1000 рәхмәт укып, озын гомер телибез сиңа. Озак яшә. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Без сине, әнкәй, бик яратабыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Без сине бик яратабыз. Котлыйм сине, бәгыркәем, туган көнең иркәли. Синең сулыш алуларың биттән үбеп киткәли. Изгелегең, тәмле сүзең күңелләргә төренә. Карашларың бигрәк охшаш чәчкә аткан бирегә. Кояшлы көн телим сиңа, яшәргә өйрәткәнсең. Йөрәк җылыңны әләшеп безне кеше иткәнсең. Котлы булсын юбилеең, бездә синең акылың. Син бит булдың безгә маяк, бирдең яшәү асылын. Бәхеткәең охшаш булсын, ап-пак яуган карларга. Фәрештәләр очып килсен туган көн белән котларга. Кадерле Асия Зәбировна, матур туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны музыкаль көчтән ишетеп кабул итегез. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием,
Кулларында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә иң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр